Кечкенә чагында Җәүдәт Фәйзи беләсезме нәрсә яраткан? Мандолинада уйнарга. Аннары скрипканы үзләштергән, балалайканы, тагын бер хыялы булган. Пианинода уйнарга өйрәнү. Аңа моның өчен хәтта Дәртмәнднең фортепианосын сатып алалар. Тагын бер яраткан шөгыле көндәлек алып бару. Балаларга хас булмаган тагын бер үзенчәлеге аерым дәфтәрләргә халык җырларын теркәү. Аннан соң ул көйләрне музыка коралында уйнап караган. Ул гынамы, әтисенең дусты Шакир Мөхәммәдовның уллары белән гаилә ансамбле төзегәннәр хәтта. Кечкенәдән җырга, көйгә гашыйк Җәүдәтнең тормышы музыкага бәйләнәсе көн кебек ачык сыман. Әмма чын барлыкта алай булып чыкмый. Әйләнеш юллар үтәргә туры килә Җәүдәткә. Профессиональ рәвештә музыка белән шөгыльләнә башлаганчы да, ул дөньяга баш аягы белән кирип чумгач та. Дөресен әйткәндә, әтисе Харис Фәйзи дә Җәүдәтнең музыка юлыннан китүенә каршы була. Үзе мең җәфа чигеп Истанбулга кадәр китеп белем алган, гомерен мәгърифәт юлында үткәргән, татарча беренче дәреслекләр язган Харис Фәйзи улының төпле белем алуын теләгән мөгаен. Ул вакыттагы татар музыкасы икенче бер халәттә була бит әле. Мәсәлән, әле аны туплыйсы, үстерәсе яшьләрнең берсе Җәүдәт Фәйзи юридик белем алып йөри. Әмма музыка аның дөньясыннан китми. Мәсәлән, Хади Такташ сүзләренә Урман кызы җырын ул 22 яшендә яза. Радиодан аны беренче булып Галия Кайбицкая башкара. Как сказал профессор Виноградов, который давал ему уроки композиции, юриспруденция без вас обойдется, ваш удел музыка. Ему действительно не хватало профессиональных навыков для того, чтобы к сочиненной им блестящей мелодии подобрать гармонию. И вот песня «Урман-кызы» известна тем, что эта музыка написана Җәүдәтом Фәйзи и подписано, что обработка профессора Виноградова. Но он действительно помог Җәүдәту, когда он еще не был профессиональным композитором, сделать эту музыку шедевром. Gözlerine bulay, bağlar.
Җәүдәт Фәйзинең музыкасы бик матур, моңлы, шын татарчаның, менә урман кызыгына ни тора. Анасын бик сирәк җырлыйлар, соң мәртәбә дигән җырын. Хади Такташ шигыренә язылган романслар аның бигрәк тә матур. Җәүдәт Фәйзинең музыкасы безнең татар музыкасының горурлыгы дип әйтергә дә була, чөнки менә шундый композиторлар булуы белән без бай. Безнең фонотека шуңгатлым тулыландырып тора ул. Җәүдәт Фәйзи үз урынын алып тора. Менә безнең милли сәнгатебезнең бер югары ноктасы Җәүдәт Фәйзи. Мать у нее была, у Җәүдәта Фәйзи была из купеческой семьи, значит, богатой купеческой семьи, так примерно, значит, купчиха, значит, второй гильдии, Башкирии, она родом из Башкирии. А дедушка был, значит, тоже сын купца, но не очень, значит, там такого богатого, деревенского. Он родился, значит, вот в деревне Шахматино Чистопольского района. Проучился он, значит, и старший брат послал его учиться в Турцию. Там он, значит, закончил, значит, колледж с отличием. Ему, значит, награду вручили именные часы золотые, ну не золотые, наверное, швейцарские, позолоченные. Учиться в институте тоже было непросто, потому что, поступив, сдав экзамены на хорошие отметки, этого было еще мало. Нужно было иметь достойную родословную, то есть надо было иметь пролетарское происхождение, а его у Җәүдәт Фәйзи не было. Его отец был хоть и интеллигентом, это уже никого не интересовало, потому что он происходил из семьи купцов и священнослужителей. И когда пришло время поступать в комсомол, то Җәүдәта Фәйзи туда не приняли. Он предвидел такой исход и даже не хотел идти на комсомольское собрание, потому что знал, что его точно не примут, а еще и опозорят. Да, действительно, ему предъявлялось то, что его отец торговец, хотя это было и не так, а торговцем был его дядя, но это тоже уже имело веское основание для того, чтобы отклонить кандидатуру Файзуллина от принятия в комсомол. Җәүдәт Фәйзинең музыка театр дөньясына тарткан тагын бер кеше бар. Мирхәйдәр Фәйзи. Җәүдәтнең туганы сыман драматург булырга да уе юк түгел. 15 яшендә беренче пьесасын иҗат итә ул. Аның әсәрләре театр сәхнәсенә дә менә. Әмма Җәүдәт театрда икенче яктан таныла. Татар музыкаль комедиясе жанрын иҗат итүче буларак.
Башмагым сәхнәдән бүген дә төшми. 1934 елда Мәскәү консерваториясе каршында татар опера студиясе ачыла. Җәүдәт Фәйзи анда уку бүлеге мөдире итеп җибәрелә. Җәүдәт өчен югары музыкаль белем алу мөмкинлеге була бу. Борис Шехтердан композиция дәресләре ала, Генрих Литинский кебек композиторга консультацияләргә йөри. Әле Мәскәүдә укыган чакта Таҗи Гыйззәтнең Ташкыннар пьесасы буенча куелган спектакльгә музыка яза Җәүдәт. 1937 ел була ул. Мәскәүдән Казанга кайткач, Җәүдәт Фәйзи радиокомитетта музыка редакторы, Академия театрында музыка бүлеге мөдире, аннан соң филармония директоры һәм сәнгать җитәкчесе булып эшли. Ташкыннар, Шәмсе Камәр, Хуҗа Насретдин спектакльләренә язылган көй җырлары бүген дә яңгырый. Тапшырылмаган хатлар операсына хәтта либреттонда үзе яза. Гомумән, Җәүдәт Фәйзи бер кайчанда кулыннан каләмен төшермәгән. Авыл укытучысы көндәлегеннән дигән бастырылмаган кулъязмасы бар икән. Җәүдәт Фәйзинең төгәлләнмәгән яки бастырылмаган әсәрләре бар әле. Алар Милли музейда саклана. Тукай әсәре буенча Карәхмәт балеты язылып бетмичә калган мәсәлән. Җәүдәт Фәйзи 200-дән артык җыр иҗат иткән. Сагыш, Яшь наратлар, Уракчы кыз, Гөлшаһидә җыры. Һәр берсе аерым бер тарихка торырлык җырлар. Сара Садыйковада жырлап берген вакытта Җәүдәт абыйның жырларын жырладык биздин жиктер хорда, энди Сара апаның хорында Җәүдәт абый анда килде. Бик кызык кеше инде, ничек дип әйтим, скромный шундый элеккеге интеллигенция дип әйт инде.
Ул замандағы нейлер инде. Ул замандағы кешеләр бик ничек дип әйтим, үзләре скромный, үзләре ул филармониядә директор да булып эшләгән. Теге өйдә генә утырган кеше түгел инде, бөтен эшләр, бөтен нинең эшләренә катнашып йөргән кеше бит инде. Мин инде радиода эшләгәч, шунда бергә Җәүдәт абый белән аралашкач, инде Җәүдәт абыйга запросто диктовать итәдер инде җырларны. Менә ул шул һаман истәнендә беренче ишеткәнемчә Флүрә Сөләйманова тавышын җырлаганча язып алдым дигән, менә шундый миннән язып алган җырларга һәрберсенә берәр аңлатмасы бар инде. Ни өчен миннән язып алган икәненә инде. Мин генә түгел, анда бүтән кешеләрдән язып алган дигән җирләре дә бар бит инде. Аның үзләре чыгарган көйләрне тапшырганнар инде, фольклорны нигә бит инде. Әйтик, Таһир Зөһрәләр, Вәгъдәләр, ниләр, анда теге болын, менә бу Усакайлар, менә бу нигә баргач та, Төмән өлкәсенә баргач та, Сахралар дигән җырны язып кайттылар инде алар. Шул хәтле күңелле, әйбәт җыр инде ул. Халык җырларын без бар, булырга тиеш һәм булачак дип кабул итәбез. Әмма аны кемдер экспедицияләргә чыгып, халыктан бөртекләп җыймаса, нотага салып, китапка тупламаса, яңгыратмаса, суга акканда югалыр иде. Кешенең хәтере кыска бит. Ә җырлар ул халык хәтере. Җырлар ул халыкның тарихы. Усман абый беренче җитәкләп алып барды. Нигә аяк киемеңне сал, әллә нәрсәләр дип Усман абый мине өйрәтә инде. Усман Алимов мине өйрәтә инде. Тегеләр белән яхшы нитергә инде, обращаться итәргә инде чыгында алар белән. Юк, алар белән мин бик тиз ниттем. Тиз ияләштем дип әйтимме соң инде. Аларның отзывы гости дигән томбыч көстендә ни торадыр. Шушындый
китап дип әйтимсең инде. Шунда язалар, халык язып калдырадыр үзләренең отзывларын, ниләрен. Аннан соң беренче әйтәйек Сагыш дигән җырына минем Равил Фәйзуллинның сүзләренә иде ул. Ниндидер сүзгә килешмәде бу, яратмады инде. Мен әйтәм, соң шалтыратыйк нигә Равилгә? Ул нидә әлбәттә руководитель шул анда ни иде бит. Язучылар союзы шикелле иде бит инде аларның тоже. Шуңа күрә мин сиңа йомшактан җиле юллаган идем, чәчләреңнән иркәләр дип уйлаган идем. Мин сине сагынып бер җыр чыгарган идем дип, мин әйтәм, миңа чыгарган идем, миңа кирәк. Мин дә миңа әйтәм, бер җыр җырлаган идем дип әйтергә кирәк инде миңа дип. Шулай шуның белән килештеләр инде аннан соң. Yumuşaktan zile yullagan idim, çeşlerinden irkeler dip uyulagan idim. Min seni sağınıp bir jır jırlagan idim. Can dostlar yaratıp anı tınlagan idim. Min seni sağınıp bir jır jırlagan idim. Can dostlar yaratıp anı tınlagan idim. Şürsim ağışar dip birdim, vayımsız bulum. Ul sina barıp jitken ağır süz bulum. İlde jillerde yumamim, şığar min jırda. Dilesen üzün canımna, kilde bir tığla. Dilesen üzün canımna, kilde bir tığla. 30-нчы еллар уртасында Казанда музыкаль фольклор кабинеты ачыла. Антон Эхенвальд, Василий Виноградов, Александр Ключерев, Мөхәммәд Садри исемнәре белән бәйле ул кабинетның эшчәнлеге. Соңгы өчесе 1941 елда татар халык җырлары дип аталучы җыентык бастырып чыгара. 140 җыр барында. Фольклор кабинетының соңгы җитәкчесе Җәүдәт Фәйзи. Анда эшли башлагач, ул Татарстан авылларына экспедицияләргә чыга. Хәтта кабинет ябылгач та юлыннан тайпылмый. Татарстан гына түгел, татарлар яши торган башка төбәкләргә дә чыгып китә. Моның нәтиҗәсе буларак 1971 елда Халык җәүһәрләре китабы дөнья күрә. Ул халык җырлары тупланмасы гына түгел, һәр кайсының тарихы да язылган. Шушы хезмәтләре белән ул читкә тәрелеп, бушап калган тормышын да ямьләгәндер. Әтисе Төркиядә укыганга Җәүдәтне Төркия шпионы дип сорау алулар башлана. Халык дошманы дип мөхөр сугылган Муса Җәлил белән Фәтхи Бирнашны яклап чыккач, дус булып йөргәннәр дә ерагая. 10 елдан артык җырлары радио, телевидениедә яңгырамый. Әмма Җәүдәт Фәйзи өчен беренче урында һәрвакыт намус була. После того, как Муса Джалиль попал в плен, его признали врагом народа, предателем. Җәүдәт Фәйзи не верил, что Муса может быть предателем. Он
как мог заступался за своего друга. Он взял стихи Мусы Джалиля и пошел обивать пороги издательств. Конечно, публикации нигде эти стихи не приняли, и он только навлек на себя опалу вот с таким результатом. 15 лет, творческих лет, были вычеркнуты из его биографии, творческой биографии. Ну, конечно, это сказалось и на настроении композитора, и на последующей судьбе его наследия. Аларда шактый тұрдым мен. Анда не еді? Әнесі бар еді. Жігіт абының әнесі, Асма апа. Шу бик не еді енді, тоже. Жырларымны яратадыр менің. Мен квартирда тұрған кебек тұрдым анда, Анда радио рядом бит енді радио. Мүсфер апа енді өзінің қызы орнына көрді мені. Мен етем өскен кіші бит енді. 4 яш болмаған әне өлгенде. Минем ата-анама тиеш мәхәббәтем бөтен килеш тотылмыйча калган сакланып, кызыгыз кебек булдым, шул мәхәббәтемне сезгә күчердем мин шатланып дип язып куйганмын. Менә тик торганда музейдагы нәрсәгә шунда, истәлекләр китабына.
находится консерватория, расположен и Союз композиторов Татарии. Сейчас мы беседуем с группой ведущих композиторов Татарии. Нынешний год очень знаменателен для всей музыкальной культуры Татарии. В этом году отмечает 25-летие не только Татарский государственный театр оперы и балета имени Мусы Джалиля, но и отмечается 25-летие со дня организации Союза композиторов Татарии. И вот мы сейчас попросим заслуженного деятеля искусств РСФСР, композитора Джудат Харисовича Файзи, рассказать о том, над чем работают сейчас композиторы Татарии. Пожалуйста, Джудат Харисович. Композиторы Татарии к своему юбилею пришли с хорошими показателями, так хочется сказать. Потому что мы видим ряд крупных произведений, созданных вот за последнее время. В частности, Назиб Гаяз Жиганов написал симфонические эскизы. Мансур Ахмедович Музафаров написал свой второй концерт для скрипки с оркестром. Осенью этого года будет премьера новой оперы Хуснуллы Валиуллина на Деме. И такие композиторы, как Рустам Яхин, Исмаил Шамсуддинов, Масхуд Латыпов, Бату Мулюков, Анвар Бакиров работают над камерными произведениями. Джудат Харисович, вы ничего не сказали о своем творчестве, а о своей работе. Недавно состоялась премьера моей музыкальной комедии «Навеки вместе». Это музыкальная комедия о дружбе украинского и татарского народов. И последний вопрос, Джудат Харисович. А что вы скажете о молодых композиторах Татарии? В наш союз пришла замечательная молодежь. Такие композиторы, как Мирсаид Яруллин, Ринат Яникеев, Фасиль Ахметов, дают все основания тому, чтобы полагать, что они в скором времени обрадуют нас замечательными произведениями. От них можно ждать много. Много можно ждать. Что ж, большое спасибо. Казанның 167-нче мәктәбендә Җәүдәт Фәйзи генә түгел, шул нәселдәге башка фәйзиләргә дә багышлап музей оештырганнар. Фәйзиләр музее дип атарга була аны. Килү сәбәпләре берничә. Беренчедән, безнең микрорайонда Җәүдәт Фәйзи исеме йөрткән урам бар. Икенчедән, бу династияның дәвамчылары безнең мәктәп укучылары.
Музей коллекциясының бер өлешен Мидхәт Фәйзи тормышы белән бәйле экспонатлар алып тора. Мидхәт Фәйзи профессор, атказанган фән эшлеклесе. Мидхәт Фәйзи соңрак сәхнә әсәрләренә дә көй яза башлый. Беренче бүлектә фотосурәтләр һәм документлар. Җәүдәт Фәйзи балаларга музыка кораллары хакында шигъри формада китап язган кеше. Укучылар белән очрашуга да еш йөргән ул. Балаларның аның җырларын башкаруын күреп, бик сөенер иде хәзер. Казанның 8-нче музыка мәктәбендә композиторга багышлап махсус программа әзерләгәннәр. Шикәр кызлар, үзегез нишләп торасыз? Бу арада күренмәде Җиһан апа. Сагындарып бетердең. Кристин апа, ниләр безгә китердең? Çıltır çıltır çeşmemiz, yardan balşık içmemiz, suna şunanı şıgız, başka yerden içmemiz.
этого села дом-музей Мирхайдара Файзи ассоциируется с именем Шакирзяна Файзуллина. Они называют его дом Шакирзян-бая. Это именно дядя Джавдата Файзи, который воспитывал его отца Хариса. И этот дом принадлежал Шакирзяну вплоть до самой Октябрьской революции 17 года. После этого он был национализирован, и в разные годы в этом доме была библиотека, школа, музей, сельсовет. Бұл тирәдәге авыллардагы кешеләрнең барысы да бу Петр I кадәр почти адмиралтейство төзиләр бит инде пароходлар ниләр төзәр өчен Кама буеннан агачлар тарттырырга шуны эшләргә тиеш булалар. Аны минем үземнең китабымда да бар. Китабымда язып чыктым. Оказывается, Файзуллиннарның күбесе менә шушында Шахмайда муллалык иткәннәр, укытканнар, эшләгәннәр. Но без әлбәттә аңарга кадәр да инде барыбер мулла булып эшләгәннәр ниләрен генә белми идек. Монда Мирхайдар Файзинең әти бабалары әле Җәүдәт Файзинекен белмибез дә, композиторныкын. Шушында яшәгәннәр икән дип. И башка килдене бәлки без әйтәбез, бездә бит аның аларның туган йортлары бар, шушында юллары бар. Бәлки шушында музей ясап булмасмы? Музейга җитәкче булып 2016 елда эшли башладым мин. Мәктәптән чыгып музейга күчтем инде. Менә шуннан соң якыннан танышып, буларның нинди зыялы гаилә, нинди зыялы кешеләр икәнен менә якыннан үзем шуннан белдем инде. Булай Галиябану, Үлмәс Галиябануны без карап үстек, үзебез дә мәктәптә укганда театрларында куя идек инде. Мин үзем дә Мирхайдар Файзинең юбилей кичәсенә менә балалар белән дә оештырдык. Без менә шушы кичкенә генә залда балалар Галиябанудан әзекләр күрсәттеләр. Аның шигырьләренә конкурслар үткәреп, менә шулай аларның иҗатын үземчә инде авыл халкы алдында торгызырга тырышам. Но когда слушаешь музыку Джавдата Файзи, действительно возникает ощущение какого-то естественно льющегося потока мелодического интонирования, в котором нет каких-то излишеств, вычурностей. То есть видно, что писал музыкант, композитор, а я подчеркну музыкант, у которого есть естественное ощущение вот татарской песенной, пентатоновой интонационности. И мне кажется, именно поэтому его музыка, она будет сохраняться на многие годы. Именно есть вот это естество музыкального интонирования. Джавдат Файзи, я считаю, на сегодняшний день это самый любимейший композитор татарского народа. Он основатель музыкальной комедии. Конечно, он и песенник. Вот у меня уникальная книга Файзи. Он собрал здесь более 500 песен, татарских песен. Я считаю, что это уже реликвия, это уникальнейшее собрание этих песен, которым пользуются наши студенты консерватории. А то, что мы вот ставили в 2013 году башмачки, в общем-то, очень хороший резонанс был, великолепная была постановка. Режиссер Фатхуллин Рустем поставил ее с оркестром Тарики. Великолепно зал принимал. Мы стояли в концертном зале, потом в татарском театре имени Камала. Вот в этом году будем ставить юбилею Хуҗа Насреддин. Студентларга мен бик күп романслар берем. Фәйзинең бик яратып җырларга җайлы, аның музыкасы вокаль төзелеше бик җайлы. Җырчыларга уңайлы, теге зур теге скачоклардан башка шундый шыма гына бара торган ки, моңлы, чын безнеңчә татарча. Джавдат Файзи относится к категории татарских композиторов-первооткрывателей. Кто-то открывал жанр массовой, популярной татарской песни или музыку к спектаклям, оперы, симфонии. И, конечно, главное открытие, это общеизвестно, это музыкальная комедия, которая, собственно, и прославила этого композитора, как, впрочем, многие его песни и романсы.
И мне кажется, в Башмагым как раз он открыл какой-то мир не только музыки, но какой-то вот такой театрализации, которая, возможно, идет от каких-то глубоких татарских национальных, народно-театральных традиций. Тем более, что становление татарской профессиональной музыки, оно шло через театр, в отличие, скажем, от соседних народов, Мари или Чувашди, шло через хоровое пение. А для татарского менталитета был театр. И мне кажется, вот в этом театре, общем театре, он открыл вот этот мир и татарского юмора, остроумия и какой-то вот такой интересной театральной фабульности. Он действительно был, видимо, очень талантливый человек, поскольку интуитивно нащупал какие-то вот глубокие корни татарского музыкального менталитета. Жете Фейзи музыкасы ол халыкка бик якын. Минемчә, халык ул җырларын ишетсә, күбесе ул халык киләре, халык җырлары дип кабул ителәләр алар. Шул ук вакытта алар бик профессиональ эшләнгәннәр. Шул вакытта ул аның белән бик аерылып тора, аның иҗаты. Ул менә шул ук Башмагымда да, менә мин ул спектакльне бик яхшы беләм. Чөнки минем курсташларым, минем белән бергә укыган артистлар, вокалистлар шул спектакльне куеп консерваториядә, опера студиясендә эшләгәннәр иде. Һәм мин тыңлаган идем, ул спектакльдә бер заман бик халык музыкасы яңгырый кебек, икенчедән анда инде лейтмотивлар бар, шундый переходлар. Ул әле опера түгел, ләкин ул операга бик зур беренче адым дип әйтеп була. Чөнки һәрбер композитор ул бит үзе генә кырда түгел, синең артында булмаса, шул Жиганов бит инде ниндидер әзер нигезгә килгән. Шуңа күрә алар барысы да бер-берсен шулай бәйләнеп бара һәм әлбәттә минем буным һәм без яшьләр композиторлар, без барыбыз да ул элемтәне сизәбез. Концертларда катнашып, шунда төрле Казанның почмакларында җырлап, аның белән күпме җырлар язган иде, бик шәп. Аның бик матур теге балыкчы. Ул бик бай, аның репертуары бик. Аның теге матур җырлары бик күп. Рәхәтләнеп җырлый иде аның белән. Кем ул Җәүдәт Фәйзи? Композитор? Әйе. Язучы да, фольклор туплаучы да. Төрле вакытта, төрле урында сәнгать белән бәйле мәсьәләләрне хәл итәргә туры килгән җитәкче дә. Әмма кайда эшләсә, ни белән шөгыльләнсә дә, бер нәрсә үзгәрешсез калган. Ул киң фикер йөртеп, үз халкы өчен җаваплылык хис иткән. Һәм без аның әсәрләре, хезмәтләре аша бу җаваплылыкны бүген дә тоябыз. Ә музыкасы бүген дә күңелебезне җылыта.